İsmail Hakkı Bursavi, Ruhul Beyan, Hikayeler hem Nasihatler. İzgi Kur'an'ın bik küp tefsirleri var, ama Ruhul Beyan kibikleri başka mügayin yoktur. Bu, köngülnün en nişke kıllarında tibrete alırlık bik matur hikayeler hem nasihatler jayılması. Әлеге əsərinin үзенчәлеге Qur'an ayetlerinin мәгънәсен яки шушы аятlardan чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә итәрә. Bir хөрмә җимеше белән тулган үлчәү тәлинкәсе. Давуд галәйһиссәлам Аллаһы Тәгаләдән кыямәт көнендә кешеләрнең гамәлләре салыначак үлчәүне күрсәтүен сораган. Үлчәүнең һәрбер тәлинкәсе көн чыгыштан көн батышка хәтле булган араны алып торган. Давуд галәйһиссәлам аларны күреп, аңын югалтып егылган һәм аңына килгәч: "Я Раббым, бу тәлинкәләрне изге гамәлләр белән тутырырга кемнең көченнән килер?" дип сораган. Аллаһы Тәгалә: "Я Давуд, әгәр мин берәр кылымнан риза булсам, бу тәлинкәне садака итеп биргән бер хөрмә җимеше белән тутырачакмын" дип җавап биргән. Насихат. Мизан кыямәт көнендә кешеләрнең яхшы гамәлләре һәм гөнаһлары салына торган үлчәүнең исеме. Бу үлчәүләрнең нинди формада булуларын, кыяфәтләрен һәм үлчәүнең ни рәвештә башкарылачагын Аллаһы гына белә. Безгә исә үлчәүләрнең булуына Аллаһыга тапшырылып, гамәлләребезнең үлчәнүенә ныклап ышанырга кирәк. Имам Раббани булай дип әйткән: "Гамәлләр өчен хисап тоту, үлчәүләрнең урнаштырылуы, кешеләргә гамәлләренең китабы бирелү, булар барысы да хакыйкать булып тора." Рухул Баян китабыннан.